Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 13 сентябрь, дүшәмбе. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырубызның иҗат төркеме шушы минутта безнең белән булган һәрбер тамашачыга матур көн, файдалы атна башы теләп калабыз. Бүгенге көн тарихка нинди вакыйгалар белән кирип калган, шул турыда кыскача булыр. Бүген Россиядә программистлар көнен билгеләп үтәләр. Һәрберебез тормышта аларның эшчәнлекләре белән һәрдаим очрашып торабыз. Бүгенге көндә сәнәгать, медицина, мәдәният, белем бирү өлкәләрен электрон җайланмалардан башка күз алдына да китерү мөмкин түгел. 1929 елның 13 августында Александр Флеминг беренче тапкыр пенициллин турында игълан итә. Бактериолог кешеләрне инфекцияләрдән саклап калу өчен тикшерүләр үткәргәндә пенициллин ачышына тап була. 1945 елда галимгә Нобель премиясе тапшырыла. Бүген 13 сентябрь көнне һөнәри бәйрәмнәрен чәч тарашлар билгеләп үтә. Совет чорында безнең илдә парикмахерларга гади көн күреш хезмәткәрләренә караган кебек карыйлар иде. Бүген исә чәч тараш бигрәк тә үз эшенең остасы, чын мәгънәсендә сәнгати һөнәр иясе дисәк тә була. Иртәгә Казанда татар яшьләре көннәренең ачылыш тантанасы булыр дип көтелә. Кызыклы тарихи булган чара быел 31-нче тапкыр узачак. Республикабыз 30лап регионнардан делегатлар көтә. Быелгы форумның үзенчәлекләре турында без студиябызның кунагы, Идел яшьләр үзәге белгече Динар Шәймәрданов белән сөйләшербез. Хәерле көн, Динар, исәнмесез? Хәерле көннәр, хәерле иртәләр, хөрмәтле тамашачылар. 30лап регионнардан кунаклар көтелә дип әйттек инде. Һәм инде ничә кеше киләчәк һәм иң ерак, иң якын регионнар кайсылар булачак? Безнең барлыгы татар яшьләре көннәрендә 180 катнашучы булачак, 180 делегат. Алар инде 30 регионнан һәм безнең шулай ук Татарстаннан да киләчәкләр. Иң ерак регион дигәч, безнең регионнардан күп киләчәкләр. Мәсәлән, әйтик, Ямало-Ненецкий автономный округтан, Астраханьнан, Самара, Саратов, Ульяновский. Менә кайсы гына регионнан килсәләр дә, алар безгә һәрберсе кадерле. Шуңа күрә көтеп калабыз аларның барсын да шулай. Катнашучыларның яшьләре ничек, шикләнгәнме? Әлбәттә шикләнгән. Хәзер инде ул бит татар яшьләре көннәре булгач, димәк инде ул чара татар яшьләре өчен. Хәзер инде яшьләрнең дә яшьләрен арттырдылар. Хәзер 30 яшьтән түгел, 35 яшькә кадәр без кабул итәбез катнашучыларны. Быелгы үзенчәлекле ничек була, ничек уза татар яшьләре көне, нинди яңалыклар кертегез? Мин бу сорауны көткән идем. Шуңа күрә әйтергә кирәк, татар яшьләре көннәренең аның үзенең программасы бар. Ләкин ничек дип әйтим, яңа кешеләр килә, алар инде бар үз өлешләрен кертәләр. Теге менә тапшыру да бит, мәсәлән, безнең бара нидә бер программа буенча тапшырулар. Ләкин төрле өлкә кешеләре килә. Һәм инде алар шулай тапшыруны икенче юнәлешкә кертәләр дигән имнамда да шул очракта теге татар яшьләре көннәрендә дә һәрбер килгән делегат үз өлешен кертеп шул яңарта. Әлегрәк остаханәләр үтә иде, быел да шулайдыр инде. Остаханәләр, мастер-класслар уза. Остаханәләргә килгәндә инде татар җыр буенча, вокал, тарих буенча, шулай ук журналистика буенча мастер-класслар узачак. Шулар. Нинди актуаль темалар күтәреләчәк? Безнең татар яшьләре көннәрендә һәр вакытта нидә бер темага багышланган була ул. Менә быел инде без Алла бирсә шул җан исәп буенча сөйләшәбез дип, шушы теманы күтәрәбез дип торабыз. Бу чыннан да актуаль. Татар лидеры сайлау быел ничек каралганмы? Татар лидеры сайлау шулай ук булачак. Ул инде безнең традиция буенча һәр ел сайын була. Татар яшьләре көннәренең лидерын без ничек сайлыйбыз? Ул инде әлбәттә шушы татар яшьләре көннәре кысаларында уза торган шушы аннан сайлап алмыйбыз. Ел дәвамында үзенең эшен шул регионнарда актив булган яшьләрне, иң көчле яшьне шулай билгеләп куябыз. Шуны да әйтергә кирәктер, катнашу өчен аерым бер кагыйдәләр дә үтәргә кирәк. Алар турында да әйтеп китәргә кирәктер. Кагыйдәләргә килгәндә инде иң беренче очракта катнашучылар заявка тутыралар.
Заявка тутырганнан соң инде анда без инде сайлап алабыз, кемнәр килә, кемнәр юк дигәндәй. Һәм инде менә быел инде үзегез беләсез бит инде инде заманда яшәгәнне. Шуңа күрә инде анда я ПЦР тест, яки инде шушы Прививка булырга кирәк, сертификат. Без аларны барысында тикшерәбез, барысында үтибез. Шулай. Кунакларны матур итеп каршы алып кына, яшьләр, татар яшьләре көннәре матур итеп уздырып, озатып кына җибәрәсе калды шулай бит. Шуңа күрә без 31нче тапкыр уза торган чарага бар тик уңышлар гына телик. Сезне студиябызда һәр вакытта да күрергә без бик шатбыз. Көнегез матур итсен. Рәхмәт бик зур. Сау булыгыз. Динар Шаймарданов яшьләр, Идел яшьләр үзәге белгече тапшырыбызның кунагы иде. Без бик тиздән тагы бер кунак көтәбез. Ул танылган драматург Мансур Гыйләҗев. Һәм без аның белән әле яңа гына булып узган Казан мөселман фестивале турында фикер алышырбыз. Әлегә тапшырыбызны табиб киңәшләре белән дәвам итәбез. Көз көннәрендә ешайып китә торган ОРВИ авыруының симптомнары турында һәм табиблар өчен кызыл флаг дигәне нәрсәне аңлата? Бу турыда тапшырыбызның даими табибы Илдус Латфуллин сөйли. Балалар авырып китә икән, әлбәттә, менә бәләкәй булганда, аны кичекмәстән докторга күрсәтергә кирәк, табибка барырга кирәк. Шулай без ОРВИ белән авырып китә торган балаларга ата-аналар белеп торсын өчен кызыл флаг дип аңлатабыз. Кызыл флаг ул ниндидер бик әйбәт булмаган симптомнар, мондый симптомнар башланганда сезгә кичекмәстән табибка күренергә дигән сүз. Мәсәлән, бик югары температура булса, әгәр дә температура 38.5-тән 30-дан арта икән, бәләкәй баланы шул көнне докторга күрсәтергә тиеш. Баланың сулавы үзгәрсә, мәсәлән, бала бик еш сулый башласа, одышка диләр русча бит, одышка булганда докторга күренү тиеш. Бала сусызланганда, ул нәрсәдән күренә? Сөю әзәя баланың, тиресе кырый, елаганда күз яшьләре күренми, авыз эче кырый. Менә мондый симптомнар булганда, шул көнне берничә сәгать эчендә докторга күренергә тиеш. Баланың тире төсенә игътибар итәргә кирәк. Әгәр дә баланың төсе үзгәрә икән, агарып китә, бармак очлары зәңгәрләнеп китә, иреннәре зәңгәрләнеп китә икән, ул вакытта икенче көнгә, өченче көнгә чаклы көтәргә ярамый, шул көнне табибка күренү тиеш. Нык итеп эш китү, эш киткәндә кан күренү, кебек симптомнар булганда шулай врачка күренергә тиеш. Озноб дигән симптом бар. Температура күтәрелгәндә бала иши, аяклары, куллары салкынайып китә. Бу да берәнди җитди инфекция булуына күрсәтергә мөмкин. Мондый очракларда шулай докторга күренергә тиеш. Кайчакта әткәннәр баланың йөрәге еш тибүенә игътибар итә. Бу да бик мөһим симптом. Әгәр дә йөрәк тибүе 120-дән 130-дан үтә икән, шулай бу бала бәлки берәнди көчле инфекция белән авырый, аны докторсыз озак тотарга ярамый. Якын вакытларда докторга күрсәтергә кирәк. Бөтен дөнья сәламәтлек саклау организациясе безгә балаларга куркынычсыз рәвештә бары тик 2 генә жаропонижающий тәкъдим итә. Нурофен белән ибупрофен белән парацетамол. Башка жаропонижающийләр алар бар, ләкин аларны куллануның зарары менә бу югары температурадан күбрәк булырга мөмкин. Шуның өчен бары тик нурофен белән ибупрофен белән парацетамол гына кулланырга ярый балаларда. Шулай бу дарулардан башка физик ысуллар да кулланырга мөмкин. Мәсәлән, баланы җылы су белән сөртеп алырга мөмкин, әзрәк кенә җиләтеп алырга мөмкин. Ләкин монда бер нюанс бар. Әгәр дә баланың температурасы күтәрелгәндә, аның куллары, аяклары салкынайып китә икән, әгәр дә озноб дигән нәрсә бар икән, ул вакытта менә бу физик ысуллар я файдасыз, я хәтта зарарлы да була. Шуның өчен озноб булганда физик ысулларны куллану тыелган. Без туры эфирдә эшлибез, барыгызга да хәерле матур көн теләп дәвам итәбез. Узган атнада гына Казан мөселман фестиваленә нәтиҗәләр ясалды. Драматург Мансур Гыйләҗев, режиссер Илдар Ягъфаров белән берлектә «Исәнмесез» дип исемләнгән тулы метражлы нәфис фильм тәкъдим иткәннәр иде. Һәм ул бер юлы берничә бүләк алды. Фестиваль турында без Мансур Гыйләҗев белән үзебез белән сөйләшербез. Бүген ул студиябызның кунагы. Хәерле көн, исәнмесез, Мансур әфәнде? Әйтеп китте инде, 17-нче мөселман фестивалендә сез тәкъдим иткән нәфис фильм бер юлы 2 призга лаек булды. Ул да булса, беренчесе республикабыз президенты призы һәм икенчесе тамашачылар мәхәббәтен яулап алды дибез бит инде. Һәм менә режиссер сәхнәгә чыкканда, мин бу призларны, мин бу бүләкләрне Татарстанга, татар халкына багышлыйм дип әйтте. Сез бу сценарийны язганда кемгә багышлап яздыгыз? Дөресен әйткәндә, бу сценарий язылды минем туганнарым турында,
аларның мөхите турында, аларның атмосферасы турында. Ул турыдан алынган сюжет түгел тормыштан, ул нәфис фильм әлбәттә. Ләкин язганда менә үзебезнең тормышыбыз турында уйлап яздым. Һәм мин уйлаганым инде ул безнең милләтебез өчен барлык кешегә дә кызык булыр дип. Ә менә фестивальдә мин аңладым инде бүтән милләтләргә дә кызык икән. Анда тасвирланган проблемалар, мәсьәләләр, алар дөньядагы бүтән кешене борчый дип уйлыйм мин. Чөнки гаилә мәсьәләсе, туганлык мәсьәләсе, бердәмлек мәсьәләсе, батырлык мәсьәләсе, алар бүтән халыкка да кызык. Менә шунысы да кызыклы. Без иң яхшы фильмны бүләклибез, иң яхшы операторны, артистларны игътибарсыз калдырмыйбыз. Шул ук вакытта минем иң яхшы сценарист дигән ишеткәнем юк, андый номинация ни өчен ала икән? Мин уйлыйм, менә бу фильмдагы сценарий ул бик көчле, һәм безнең фильмыбызда иң көчле дип саныйм мин. Чөнки безгә иң зур призлар бирелде, ул беренчедән президент тарафыннан һәм тамашачы тарафыннан. Алар иң кадерле призлар. Менә фестивальдә зур призлар башка милләтләргә бирелә икән, бу бик дөрес күренеш. Чөнки без бик кунакчыл, бик юмарт халык. Менә безнең коллегалар килә икән төрле илләрдән, җирактан, авыр юллар гизеп, кайбер илләрдә сугыш бара. Ничек инде без аларны премиясыз кайтарып җибәрик? Аннары безгә беренче приз Казахстан фильмына бирелгән икән, димәк безнең дә өмет бар. Аларга барып, беренче гран-при алырга мөмкинлек. Алар да кунакчыл, алар да юмарт халык. Шуңа күрә без шундый өмет белән яшибез һәм безнең өчен нәтиҗәләр бик югары дип саныйбыз һәм бик зур өмет белән бу фильм киң таралыр дип уйлыйбыз. Фильм булып без экраннарда күргәнче, менә бу исәмсезне без иң беренче аны театр сәхнәсендә күрдек. Ни өчен Фәрик Бикчәнтәев кызыгып китте, менә кайсы ягы белән аңа кызыклы булган икән һәм аны сәхнәләштерергә уйлаган? Мин уйлыйм, Фәритне кызыксындырды, монда ниндидер моңа кадәр ишетелмәгән яңа фикер барлыгын. Аннары инде менә бүгенге көн авылны, татар авылының мөхитен күрсәтү, ул бик кызык нәрсә минемчә. Аннары менә бу сценарийда һәм пьесада минемчә ниндидер менә батырлык бар. Без менә дөреслекне, бүгенге хәлне, бүгенге тормышны бер нәрсәдән курыкмыйча, бер ни цензурадан курыкмыйча яздык. Шул нәрсәләр кызыксындырды бу театрны. Кинога килсәк, сез анда кыска гына роль уйнагансыз. Ну, ул миңа кызык, аннары бит массовый күренешләрдә артистлар җитеп бетмәй, шуңа күрә мин инде шунда буталып йөргәндә мин дә кирип китәм кайбер вакытны. Илдар миңа кайбер вакытны сүз дә бирә, бу сүзсез генә эпизодик роль, массовкада инде. Төшүр процессына сез бер дә кагылмадыгыз. Мин берничә мәртәбә күрендем, чөнки без Илдар белән эшләгәндә гел бәхәс хәлендә мин кайбер нәрсәләр белән килешә алмыйм, үз фикерләрем менә ул әйтә, син бик тыгылып йөрисең, күренмә дип мине дөресгә куып җибәрде, шуңа күрә ул иркенләп эшләде инде. Бигрәк тә инде үзебезнең төбәкләрдә, Сарман районында, Зәй районында. Шуңа да сез бик канәгать булып калдыгыз бугай бу фильмнән. Мин бик канәгать, мин фильмны ошаттым, ул миңа бик якын. Аннары Илдарның да монда үзе бик нык күренә, техник яктан да, иҗат ягыннан да. Ул инде шундый матур яшьтә ниндидер фикерләр тупларга була, аның тормыш нәтиҗәсен. Шуңа күрә ул фильм миңа бик якын. Мин хәзер инде көтәм, бу фильм прокатта киң таралсын. Безнең кинематографта ул дөресен әйткәндә менә бүгенге көндә иң зур проблема. Чөнки фильмлар төшерелә, фестивальдә үз рәте белән бара, матур гына ул яхшы традициягә әйләнде. Ә менә прокат ничектер артка кала. Чөнки фильмлар бар, һәм тамашачы килгәндә сорый, нишләп без моны элегрәк белмәдек, кая карарга була башка фильмнарны. Менә бу бик зур проблема һәм менә дәүләт җитәкчеләре бәлки ишетерләр минем сүзләрне белән бик бу мәсьәләне ничектер хәл итәргә кирәк. Без барыбыз да моны телибез, чыннан да зур экраннарда күрергә, менә үзебезнең җитештерелгән Татарстан киносын. Татарстан киносына сезнең фикерчә нәрсә җитеп бетми? Минемчә, менә бүгенге көндә дөресен әйткәндә, беренче чиратта прокат җитеп бетмәй. Менә шушы прокат булса, чөнки шактый
югары нәтиҗәле, югары сыйфатлы фильмнар бүгенге көндә төшерелә һәм фильмнар саны да артты бит. Менә быел катнашты 14 фильм. Бу бит инде зур сан. Минем гел әйткәнем бар, менә бер гениаль фильм төшерер өчен 100 фильм төшерелергә тиеш. Димәк, безгә инде хәзер күп калмады. Татарстанда 100 фильм төшерә башланса, бу инде безнең зур шанс бар. Үзегез фестиваль кинолары белән танышып өлгердегезме? Менә кайсы бигрәк тә күңелегезне яулап алды, истә калды? Мин бер фильмны да аерып мактасым килми, чөнки бер фильмны тәнкыйтьләсәң, бер кешенең ачуы килә, бер фильмны мактасаң, бөтен кешенең ачуы килә. Ләкин мин гомумән әйтәсем килә, фильмларның дәрәҗәсе, сыйфаты ел сайын үсә чит илдән килгән фильмнарында. Әлбәттә, бездә төшерелгән фильмнарында, безнең фильмнарның күбесен мин бөтенсенә карадым дип әйтергә була. Һәм нәтиҗә ясаганда фильмнар саны арта. Темалар бик иркен алына, чөнки төрле темалар бар. Менә мин күптән хыялланган ачлык темасы мәсәлән, аннары инде тарихи темалар бар, заманча эшләнгән, аннары боевик формасында эшләнгән фильмнар бар бездә. Нәрсә, менә бу күренеш мине нык шатландыра, чөнки аннары яшьләр бик ашкынып, бик бирелеп эшлиләр һәм курыкмыйча эшлиләр дөресен әйткәндә. Нәрсә мине борчый? Мине борчый менә милли йөзебез ничек саклана микән менә бу фильмнарда, яме? Кайбер фильмнарда бик күп урысча сөйләшәләр. Менә бер фильмны карадым, анда бөтенсә татар артистлары уйныйлар, яме, бөтенсә урысча сөйләшәләр. Мине әле күбесе урысча белеп тә бетерми. Яме, яхшырак сөйләшә дә алмыйлар урысча, ләкин вата җимерә дип әйтик инде, татарчаны оныткан, русчаны өйрәнмәгән кебегрәк булып чыга. Шулай булып чыга. Яме, менә мин уйлап карап утырам, булар татарча сөйләшәләр, яхшырак булыр безгә. Аннары инде менә режиссерлар, продюсерлар күбрәк карыйлар хәзер теге Мәскәү фильмнарына, чит ил фильмнарына. Без бит милли йөзебезне югалтсак, үзебезнең мөхитебезне күрсәтә башламасак, без беркемгә дә кызык түгел. Без Мәскәүне дә, Голливудны да җиңә алмыйбыз, чөнки аларның техник яктан да, матди яктан да, тәҗрибә яктан да алар күпкә инде алга киттеләр. Безгә үз йөзебезне эзләргә кирәк. Аннары шуның белән кызык була. Аннары менә мәсәлән нәрсә сизелә? Тел ягыннан да, аннары менә безнең тормышны, гадәтләрне бик белеп бетермиләр. Бер генә мисал китерәм, фильмда әйтмим, бер персонаж әйтә. Менә минем исемем фәлән ди. Минем бабамның исеме шулай булган. Минем бабама багышлап, миңа шундый исем кушканнар. Бездә андый гадәт юк. Ислам динендә андый гадәт була алмый. Ул христиан диненнән алган гадәт. Бездә бөтенләй башкача, әзрәк акыл өйрәтәм инде. Гел яңа исемнәр булырга тиеш, менә яшьләр белсеннәр. Һәр гаиләдә шәҗәрә бар, исемнәр кабатлану ислам динендә мөмкин түгел. Һәм инде бүгенге көнгә килсәк, Микулай дигән нәфис фильм төшереп яталар икән, бу сезнең сценарий буенча шулай ук. Берничә ел элек мин Микулай исемле пьеса язган идем. Ул пьеса Крәшеннәр дөньясыннан, Крәшеннәр тормышы турында, Крәшеннәр язмышы турында. Ул пьеса спектакль буларак 2 театрда куелды, һәм менә хәзер Кыргызстанда куела, спектакль буларак инде һәм Абаканда куела. Һәм менә инде ниһаять фильм төшерелә башлады. Менә аны төшерә безнең инде бик талантлы яшь режиссер, ул Илшат Рахимбай. Ул бик тырышып бирелеп эшли, бүгенге көндә менә бик актив төшерү процессы бара. Ул хәтта фестивальдә катнаша алмады үзе. Бик зур артистлар килде Мәскәүдән. Ул Виктор Сухоруков, Думар Аравов, тагын берничә зур исем. Мин тагын әйтәсем килә, менә Кыргызстәтләр тел мәсьәләсендә бездә бит инде Крәшеннәр җәмгыяте бар. Менә алар съемкаларны бик нык тикшереп торалар инде, тел ягыннан да, гадәтләр, ничек Крәшеннәр киенгәннәр, бию фәлән мәсьәлә, менә шундый зур игътибар, ул бик матур күренеш. Менә татар дөньясында да шундый менә зур игътибар
тикшерүү дип әйтеген дейме, милли яктан бер нинди хаталар булмасын, безнең фильмнар тел ягыннан да, гырыф-гадәт ягыннан да, мөхит ягыннан да чиста төшерелсеннәр инде. Экспертларның булуы әйбәт. Шулай булырга тиеш. Бүгенге көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Менә тагын бер кат сезне чын күңелдән тәбрик итәбез. Бу чыннан да сезнең өчен шәхси һәм шулай ук республикабыз өчен зур уңыш. Һәм инде көтеп калабыз сезнең яңа әсәрләрегезне. Рәхмәт, Натурым, рәхмәт. Бүгенге менә шулар, мин Эрзак Мәҗанов сезнең белән саубуллашам. Һәр көнегезне бары тик матур уй фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз. Ты — судьба моя.